Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala nebina Muhammad ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Бүгінгі дәрістә без яңа кагыйдә белән танышып китербез. Ул тәшдид дип атала. Тәшдид ягъни хәрефне икеләтеп уку. Мәсәлән, хәреф өстендә әгәр дә менә шушындый билге күрәбез икән, ш хәрефенә охшаган инде ул безнең. Менә шушындый хәреф өстендә. Димәк, бу күрсәтә хәрефнең икеләтеп укуы. Мәсәлән, мисалларда карап китик. Мәсәлән, алыйк бер исем. Мәсәлән, хаҗ сүзен алыйк. Шулай бит? Мөселманнар хаҗ кылалар. Менә җим өстендә, җим хәрефенә тәшдид билгесе булса, менә шушындый. Хаҗҗу. Димәк, җим хәрефе монда икәү дигән сүзне аңлата. Мәсәлән, астына языйк, шуның ничек ул языла. Башта шушы х хәрефе, аннары җим хәрефе һәм тагын бер җим. Мәсәлән, хаҗ, менә бу беренче, әгәр дә тәшдидле хәреф, ул беренчесе һәр вакытта да сәкенле була, менә сәкен. Икенчесе инде хәрәкәле, даммалы мәсәлән. Менә бу безнең сәкен. Монда бик начаррак күренә. Менә сәкен. Кадам басмасында сәкен мондый түгәрәк була инде. Һәр вакытта да тәшдидле хәрефнең беренчесе сәкенле, икенчесе нәрсәле була? Хәрәкәле, дамма. Мәсәлән, икенче тагын аңлар өчен икенче мисал алып китик. Мәсәлән, шәкне алыйк, шик. Шик сүзен алыйк әле. Тәшдид. Күрдек име? Шәкку. Димәк, нәрсә дигән сүз? Монда шин хәрефе башта чырый сәкенле к хәрефенә, аннары хәрәкәле. Шәкку. Шәкку. Хәзер без мисалларда инде тагын да ныгытып китәбез. Шул мугаллим сәнидә күнегүләрне эшләп, тагын да ныгыттырачакбыз. Мәсәлән, менә монда да мугаллим сәнидә тәшдид кагыйдәсендә күрсәтелгән нәрсә Раббә. Ягъни, менә мин язып күрсәткән мисалда шул ук. Менә ра хәрефе, беренче б хәрефе сәкенле, икенчесе фәтхәле. Монда да Рабби, беренчесе сәкенле, икенчесе инде кәсрәле. Раббу. Менә тәшдид билгесе шушындый ш хәрефе шикелле. Рабб, беренче сәкенле, икенчесе даммалы. Раббу. Менә иннә. Әгәр дә менә шушындый ш шикелле инде билге була икән, ул безнең тәшдидне аңлата. Ягъни нун хәрефне икеләтү. Менә нинди хәреф өстендә генә шушындый тәшдид билгесе булмасын, ул хәрефне икеләтеп укырга кирәклекне аңлата. Ягъни беренче хәреф безнең сәкенле була, икенчесе инде хәрәкәле. Иннә, әннә, әммә, әмә генә түгел, әнә генә дә түгел, инә генә дә түгел, ә икеләтеп уку. Чөнки монда ике нун хәрефе бар, ике мим хәрефе бар. Иннә, әннә, әммә, бәрра, җарра, хаҗҗа, шәккә, бәрра, җарра. Беренче сәкенле рны әйтәсең, җар. Аннары икенчесен әйтәсең, җар, ру дип даммалысын. Хаҗҗу, шәкку, зәмму, хаққу, шәрру, бирру, сирру, ситту, иззу, тиллу, хиллу, хиссу, бурру, дурру, хуффу, куллу, дуббу, зуққу, умму. Киттек, аннан бурра, зумма, субба, фукка, сурра, сумма, сумма, бурри, дурри, хуффи. Бу безнең нәрсә? Тәшдид билгесе. Димәк, беренче х фә хәрефе сәкенле, икенчесе кәсрәле. Хуффи.
كل دب bilgi bu teşdid. Dubbi zuqqi nindi bilgi teşdid. Birinci qaf harfi demek sakinli, ikincisi kesreli. İki qaf harfin buluğunu anlatı. Durri, debbera, kessera, feccera, vahhada, sekhara, eddebe, harrama, razzaka, yessera, beşşera, fassala, faddala, عطر عظم نعم كفن لقب ذكر شمر علم كمل صنف صور غير دبر كثر فجر أحد سخر أدب حرم رزق. Nindi bilgi? Teşdid bilgisi şulay mı? Teşdid bilgisi нәрсені anlattı dedik. Demek şuшы z harfi ikov buluğunu anlattı. Birincisi sakinli, ikincisi kesreli. Ruzziqa, yussira, bushira, fussila, fuddila, uttira, uzzima, nu'ima, kuffina, luqiba, zukkira, ullima, kummila, şummira, صنف صور غير تدبروا تدبروا تكبروا تحجروا توحدوا تسخنوا تبدلوا تحرروا تعززوا تيسروا تعشقوا تعصبوا تفضلوا توتر تنعم توغل تنفس ترقب تفكر تعلم تكمل تفنن تصور تغير متدبر متكثر متحجر متوحد متسخن متبدل متهذب متحرر متعزز متيسر متوطن متنعم متوغل متنفس متفكر متعلم متكلم متفنن متصور متغير اسود اصفر احمر اغتر اهتز استرد استحب استحل استدل. Мына мындай белге тәштидтен аңлата. Икеләтү. Димәк, монда ләм хәрефе икәү. Ике ләм хәрефе язып тормасыннар өчен шушындай тәштид билгесе куйганнар да. Беренче ләм ул сәкенле, икенчесе инде хәрәкәле фәтхәле. Истәдәллә. Бик җиңел, бернинди авырлыгы юк. Шуларны инде язып, кабатлап, күп итеп укып, истә генә калдырырга кирәк. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.